республика бер үк һава шартлары әмма уңыш күрсәткечләрен чагыштырып карасаң, аерма шактый булган җирлекләр дә бар. Шул ук Тукай районының ирек хуҗалыгында гектарыннан 82 центнер алганда, Әгерҗенең Нәүрүз җәмгыятендә 27 центнер алалар. 3 тапкырга кимрәк. Шулай берәүләр уңышын республика буенча уртача күрсәткечләрдән арттыра алганда, икенчеләр аңа җиткерә алмый. Әлки, Әгерҗе, Баулы, Яшелүзән артта кала. Тәтеш, Минзәлә, Яңа Шишмә, Зәй, Кукмара алдынгылар. Без бу атнада иң күп уңыш җыялган Тәтеш һәм Тукай районы хуҗалыкларына юл алдык та. 40 центнер алсак да безнең уже настроениебезчә. Keçне дә җәлләргә тегел, акчаны да җәлләргә тегел. Җиренә җиткереп эшләмәсәң, җир ул бирми. Колыз җәмгыяте кырлары буйлап барабыз, алардан быел гектарыннан 71 центнер бөртекле җыеп алганнар. Азимуларны пар җирләренә чәчәбез, пар җирләрен кескене сугалап калдырабыз. Аннан соң җәй буе аны черный пар диләр бит аны, чистый пар, аны җәй буе шул черный пар, черным виде содержать кирәк. Менә бу кырларда инде киләсе ел уңышына нигез салынган 1800 гектарда көзге будай 90% пар җиренә чәчелгән. Эшлибез регулятор усты белән, чтоб дальнейший үсемлек үсмәстән туктатабыз үсемлекнең развитиесен и бөтен эше аның китә тамырга. Влаганы каплау белән эшлибез җәй буе. Әз генә яңгыр сибәләп китте, без аны баранып айтып, влаганы ябып куябыз уже. Урып җыйган ашлык безнең 24600 тонна тәшкил итә. Шуның 12000 тоннасы безнең элеваторларга саклануда тора, калганы яртысы инде безнең үзебезнең складларда саклана. Самый күп алган комбайнчыбыз где-то 450 мең зарплата чыкты. Менә Орка вакытында. Җирне тирәнтен эшкәртү, яхшы уңыш бирә торган орлык сайлау, ашлама кертү, үсемлекләрне саклау чараларын куллану, нинди культура булмасын, үстерү технологиясен үтәргә тырышалар. Санкцияләр сәбәпле орлык, ашлама алуда кыенлыклар булмаган, әмма бәяләр тешли. Ценалары гына артты. Булай поставка запчастей проблемы юк. Ценасы гына 2 мәртәбә бәя. Шушы Украинаның бакырчы хуҗалыгы гектарыннан 68 центнер алганнар. Җир бит инде ул сыер кебек. Сыерны ошатмасаң, сөт бирмей. Җирне дә ошатмасаң, уңыш бирмей. Ашлык бәяләренең хакы түбән булуына берникадәр борчылсалар да артык хафаланмыйлар. Амбардагысы үзебезнеке инде диләр. Иген бик кырык керде. Шуңа күрә без куркмыйбыз сакларга. 12-13% влажность белән керде. Шуңа күрә бер дә никме кайгырмыйбыз. Аның өчен. Ясканы сатырбыз, нуансы да бар бит әле. Урожай бар, цена юк. Нишләй алабыз эшләргә? Әгәр дә урожай алмасаң, цена да булмаса, аннарсың вообще бернәрсә алмыйбыз. Монысы Тукай районының ирек хуҗалыгы, 1 гектардан 82 центнер уңыш алган кырбатырлары. Республикада иң зур күрсәткеч аларныкы. Язгы бодайдан бу хәтле урожайны гел алган юк. Бу гаҗәп урожай булды. Узган ел хуҗалыкта уңыш гектарыннан уртача 46 центнер чыккан. Корылык булды. Һава торышы уңай килмәсә, ашламалар гына да булышмый диләр. Барысы бергә генә нәтиҗә бирә. Удобрение бик күп кергәч, менә чит илдә дә эшлиләр, йыгылуга каршы регулятор росты дип атала. Шуны менә 2 миллион ярымлык кына шуны керттек, регулятор росты. Ул бик кыйбат инде. Вак карасаң. Шуның аркасында ипи йыгылмады. Башаклар бик яхшы формироваться итте. Аның бүтән үсүдә влиять итте. Аның җир вагай бер юк инде. Бүтән үсүне дә бик таләпчән ничкәлекләре белән шуңа әйтәм бит. Һәрбер кишерлек җирнең кадерен белеп эшләргә кирәк. Кооператив белән бергә Вафир Сахабиев та үз рекордын куя. Авыл хуҗалыгында 40 ел эшләгән механизатор быел 30 мең тонна ашлык суктырган. Аллага шөкер, техникалар хәзер комбайннар яңарды инде, бүтән техника яңа. Эшләгән акванып. Хуҗалык югары сыйфатлы орлыкны Казаннан һәм Ульяновскиның фәнни тикшерү институтларыннан сатып ала. Бу да уңышта чагыла билгеле. Алар муллыкның төп сырын шунда күрә. Үзебезнең орлык белән эшләүдә. Хәзер үзләре орлыклык үстерә, киләчәктә бөртеклеләрне орлык материалы буларак күбрәк сатырга да җыйналар. Бу елны төзедек зав 100 тонна сәгатенә эшли торган. Шул завта чистартып аларны төрле регионнарга җибәрәбез. Ульяновский регионына, Удмуртия, Башкирия, Мәскәү төбәгенә катлы бездән семена алалар. Шушы Украинаның гигант хуҗалыгы да гектарыннан 76 центнер җыя. Алар да шулай ук элиталы сортлар белән эшләүгә өстенлек бирә. Яшелүзән, Баулы, Әлкидәге 30, 26, хәтта 20 центнер алучы хуҗалыкларга үрнәк алырлык җирлек бар. Тәтеш һәм Тукай районнарыннан Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.